Hürmetli tыңлаучылар, безнең әңгәмәдәшебез хәзер Арча мөхтәсибе Әмир хәзрәт Миннемуллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух хәзрәт. Минем бер сорауым бар хәзрәт. Менә бу бик матур турнир оештырдыгыз. Аллаһ рәхмәте булсын сезгә. Халык менә күргәнегезчә шыгрым тулган монда бу сарае. Рәхмәт бу сарае директоры Илһам Махмудовичка да бик матур оештырган. Рәхмәт Илһам Махмудович. Инде менә шундый сорау. Ничек шушындай турнир оештыру идеясе туды сездә? Шул турыда әйтеп китегез әле. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Хөрмәтле райондашлар. Инде Арча мөхтәсибәте ул һәрбер чарада, спорт чараларында бик актив катнаша. Һәм районның тормышында да, әлхәмдүлилләһ, Пәйгамбәрбез галәйһиссәлату вассалам әйтә бер хадисендә: "Әл-муъмину кавийюн хайрун минал муъминин баги ва куллуһум хайр." Көчле мөселман, ул көчсез мөселманга караганда хәерлерәк, әмма дә ләкин икесендә дә хәер бар дип әйтелә. Инде без бер вакыт хәләл җифтем белән кайткан вакытында авылга Яңа Кырлайда инде күрдек менә ничек андагы яшьләрнең шулай бирелеп хоккей уйнаганнарын күреп, шуның белән хисләнеп, без үзебез дә хоккей яратабыз, җанатабыз. Һәм дә инде шуннан шушы турнирны оештырырга дип ниятләдек. Шуңа күрә дә инде ул Габдулла Тукай якташлары дип атала Арча мөхтәсибәте призына. Шул ният белән инде, ягъни әйтик, районда спортны үстерү һәм дә инде сәламәт яшәү рәвешен үстерү нияте белән бүгенге чара үтә. Һәм мөфтиятебез тарафыннан билгеләгәнчә, билгеле булганча, инде безнең бу ел ул татар теле елы буларак игълан ителде. Һәм дә инде менә шушы чарада шуңар барысы бергә багышланган иде, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ рәхмәте булсын хәзрәт. Тагын бер кичкенә генә соравым бар иде. Әйтегез, бүгенге чара белән, бүгенге турнир белән сез канәгатьме аның барышы белән, катнашучылар белән, оешуы белән? Бик матур уен күрсәтәләр бүгенге көндә һәрбер команда. Әлхәмдүлилләһ, инде шушы Biz sarayı hocasına da biz rahmet bildirirdik, elhamdülillah. Hem bizden җитәкчеләребезгә, кайсылары Арча районы җитәкчеләренә, кайсылары инде качан без әйттек, шушы турнирны оештырабыз дип, барысы бергә матур итеп ярдәмче булдылар. Шушы турнирны матур итеп оештырырга. Аллаһның рәхмәте булсын. Сән сау булыгыз.